Исәмісіз, студияда мен Румил Карамиев, иқтибарғызға бүгінгі программаның төп темалары. Шоллыға ревизор келді, ул шәгәрдәшләрнең хукукларын яклаячак. Ана барысы да хәтта мәктәптә балаларның төшке ашы да кызыксындыра. Табибка күренү өчен шәһәрдәшләр иртәнге 5-тән чиратта басырга мәҗбүр. Югыйсә талонсыз каласаң. 4-нче шифаханәдәге су буе чиратларны хәбәрчебез күреп кайтты. Бәйрәм уңайыннан татарча открытка бүләк. Аларны Чаллыда ясый башладылар. Алар тагын кай сиягы белән үзенчәлекле хәбәрчебез ачыклады. Парклар һәм скверлар елы кысаларында балалар агач утыртты. Батыр бакчасында хәзер каштаннар аллеясы үсәчәк. Шмәкерләр кулланучылар хукукларын яклау ягында бүген эшлекле төшке аш проекты кысаларында шәһәргә республикада кулланучылар хукукын яклау һәм халыкның иминлеген кайгырту буенча идарә җитәкчесе Марина Потяшина килде. Шмәкерләрнең көндәлек проблемаларга кагылышлы сораулары шактый иде. Алар мәктәптә укучыларның туклануы, шул исәптән шәһәр ашханәләрендә кибетләрдәге ризык сыйфаты белән дә кызыксынды. Кыз ярминкәләр вакыты күп кенә кафе, ресторан җитәкчеләре ел дәвамына җитәрлек яшелчә һәм җиләк-җимеш һәм башка үзебездә җитештерелгән товарлар алып калырга тырыша. Җирле халыктан алынган товар сыйфатлы, нитратсыз, әмма сертификаты да юк. Безгә күп тапкыр җирле җитештерүчеләргә ярдәм итәргә, аларның продукциясын алырга диделәр. Без үзебездә үстерелгән бәрәңгене алыр идек, әмма ничек итеп? Республиканың баш ревизоры сертификат мөһим дип белдерде, әмма бу очракта вариант буларак бәрәңгене белгечләр тикшергән нәтиҗәләрне күрсәтүдә җитә дип аңлатты ул. Киләчәктә бу проблеманы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән хәл итәргә сүз бирде. 5 килограммлык креветкаларны пешергәч, кило ярым гына калды ди бер эшмәкәр. Шәһәрнең күп кенә кибетләрендә шул ук проблема. Бу белдерүдән соң балык ризыкларын сатучыларны тикшерүләр көтәчәк. Вы знаете, мне удивительно слышать, да, у нас... Мин гаҗәпкә калдым. Республикада 2нче ел рәттән Россия Федерациясе йөкләмәсе гамәлгә ашырыла. Без балык ризыклары белән эш итүчеләрне планнан тыш тикшерә алабыз. Балык ризыкларын саклау кагыйдәләре күп кенә кибетләрдә үтәлми дип зарланды шәһәрдәшләр. Күп тапкырлар эритеп туңдыру нәтиҗәсендә узган елда Татарстан кибетләрендә гистамин дигән матдәнең артык булуы күзәтелгән. Марина Потяшина гадел булмаган бизнес вәкилләре белән бергә көрәш алып барырга чакырды. Бары тик конкрет кибетне күрсәтеп, зарланып гариза язу гына кирәк. Если мы подтвердим факт нарушения неоднократно, то мы подадим иск в суд о понуждении к исполнению требований санитарного законодательства. Бер эшмәкәр мәктәптә укучы баласын ашханәгә йөртмим ди. Мәктәп туклануы оешмасыннан канәгатьсезлек белдерде. Әмма кулланучылар хукукларын яклау идарәсе җитәкчесе бүгенге туклану яхшы оештырылган ди. У нас увеличился охват горячим питанием. Республикада күп мәктәпләр кайнар ризык белән тәэмин ителә башлады. Россия буенча бу 80% тирәсе. Сез юкка мәктәп туклануыннан баш тарткансыз. Минем үз баламда кайбер ризыкларны яратып бетерми, мәсәлән, брокколины, әмма бу ризыклар файдалы. Тикшерүләр нәтиҗәсендә белем бирү учреждениеларында мондый туклануга күчкәннән соң балалар арасында аш кайнату системасы авырулары кимегән. Очрашуда шулай ук бизнесменнар эшчәнлегенең аз тикшерелүен дә билгеләп үттеләр. Быел ревизиялар саны күпкә кимеде. Планнан тыш тикшерүләр бары тик кагыйдә бозу очраклары, зыян күрүчеләр саны күп булганда һәм хөкүмәт кушуы буенча гына үткәрелә. Тикшерүләр планы Роспотребнадзор идарәсе сайтында урнаштырылган. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. КамАЗда эшләүче яшьләргә ипотека кредитларын түләүдә ярдәм итәчәкләр. Автогигантта торак кредиты буенча процентларны түләү өчен квоталар расланды. Быел КамАЗда компенсация социаль пакет кысаларында түләнәчәк. Аның суммасы 5000 сумнан артмаячак. Компенсация алачак эшчеләрнең исемлеге әзер инде. На сегодняшний день заявились 415. 400-дән артык хезмәткәр бу программада катнашырга теләк белдерде инде. Аларның 284-е тиешле барлык шартларны да үтәде. Октябрьдән без компенсация түли башлыйбыз. 29.09 йортында яшәүчеләр февраль аеннан башлап подъездның юылганы юк дип зарлана. Коммуналчылар киресенчә подъездлары җыештырыла, тик кадрлар җитешеп бетми дип белдерә. Кем хаклы, кем гаепле? Теманы хәбәрчебез безнең дәвам итә. Техническлар юк, монда эшләмәгән. Дворникларыбыз отличный, урамнарыбыз отличный.
Дом сделали красоту, а подъезда зайти невозможно. 29.09 йортында яшәүче Зөбәрҗәт Кашапова белдерүенчә, аларның подъездында 8 ай дәвамында идән юылмый. Шул вакыттан бирле бу йортта капиталь ремонт бара. Чарасызлыктан бире дә яшәүчеләр подъездларын үзләре юа. 2015 елның февраль айынан бирле подъездыбызда җыештыручы кеше юк. Өебездә бик капитальный яхшы ремонт бара. Шуңа күрә дә бигрәк тә узан булды, бик пычрак булды. Подъездларда килмиләр җыештырырга. Биредә яшәүчеләр җыештыручыларның хезмәт хаклары аз. Шуңа күрә бу эшкә атлыгып торучы юк ди. ЖЭК җитәкчелеге проблеманың булуын инкар итми. Идән юучылар чыннан да җитешми. Эшчеләрнең хезмәт хакын күтәрү мәсьәләсенә килгәндә ул бездән тормый дип белдерделәр. Дело в том, что оплата... Хезмәт хакын без үзебез билгеләмибез. Хезмәт күрсәтүче персоналлар барлык идарә итү компанияларында да җитешми. Шуңа күрә бу бер ЖЭКныкы гына түгел, ә бөтен шәһәр проблемасы. Йорт буенча җаваплы Тәнзилә Сәхәбетдинова әлеге подъездда яшәүчеләрнең проблемасын вакытлыча үзләренә хәл итәргә кирәк дип саный. Үзебез җыештырып балсак та берни дә юк. Өмә ясасак та бер әйбер дә юк. Пулыбыз бар. Проблемалардан чыгу юллары бик күп. Только ялкауланмаска подъездны матур итеп күрергә генә кирәк. Октябрь аеннан да соңга калмыйча капиталь ремонт төгәлләнгәннән соң 29.09 йортында яшәүчеләрнең подъезды җыештырылачак, дип шандырды 4-нче торак ремонт эксплуатация участогы директоры. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. 4-нче шифаханәдә табибка талон алырга су буе чират торалар. Биредә талоннарны атнага бер тапкыр сикшәмбе көнне көндезге 3тән соң гына бирә башлыйлар. Безнең Койнар элемтә телефонына талон өчен сугыш башланырга тора дип шалтыраттылар. Ни өчен зур чират җыелган? Шифаханәдә безнең иҗат төркемендә булды. После инфаркта, у меня инфаркт. Я после инфаркта стою в очереди. И когда это все будет, неизвестно. Талоннар бире башлауга 1 сәгать узса да чират кимемәгән шифаханәгә килүчеләр биредә авырып кына китәбез ди. Кайберәүләр чират җитүен көтә алмыйча талонсыз өенә кайтып киткән. Утырып торырга да бит бөтен кешегә дә урыннары да җитми. Әбиләр занимать итәләр. Кем артына занимать иткәннәр онталар, утыралар, киләләр. Кая минем чиратым, кая теге кеше, кая бу кеше. Яңадан тагын занимать итәләр. Бер-берсе белән талашып бетәләр бит инде. Шушы кадәр халыкны бер вакытка җыю минемчә дөрес түгел. Люди, я пришла в 2 часа, люди приходят в 7 часов записываются, тут список составляется. И потом, вот видите сами, какой ажиотаж здесь творится. Всего 30 человек принимает эндокринолог. Но я ходила во 2-ю поликлинику, там такого ажиотажа нет. Бүген шәһәрнең барлык шифаханәләрендә дә талонны интернет аша терминалдан һәм регистратурадан алырга мөмкин. Терминаллар шифаханәнең үзендә урнашкан. Әнисә Римеева талон алу өчен ярты сәгатьтән артык җәфаландым ди. Тикала и в конце концов Төймәләргә баскаладым, ниһаять эшли башлады да талон чыкты. Хәзер икенче кыз тора алалырмы, юкмы? Монда гел чират тәртип юк. Олы яшьтәгеләр дәүләт порталы аша талон алырга да җайсыз ди. Шуңа күрә барысы да регистратурага чират тора. Интернетым юк, миңа интернетимдә. Интернетым юк бит инде минем. Хәзер 70 яшьтә интернет алып куя алмыйм инде бәгенә. Я звонить итәм, аларны һәрвакыт занято. 4-нче шифаханәдә талоннарга чиратка атнага бер тапкыр сишәмбе көнне генә язалар. Гадәттә мондый зур чиратлар булмый дип аңлатты баш табиб. Кичә республика буенча барлык информатлар шул исәптән интернеттагы порталда да система эшләмәгән. Хәзер белгечләр проблеманы җайлаганнар. 4-нче шифаханәдә чиратның күп булуына тагын бер сәбәп бар ди баш табиб. Я обещаю пациентам. Мин пациентларга бер ай дәвамында бу проблеманы хәл итәргә вәгъдә итәм. Айрым белгечлек табибларына атнага бер тапкыр гына яздыру дөрес түгел. Моны участок табиблары да эшли ала. Сәламәтлекне саклау идарәсендә безгә шифаханәләрдә чиратка участок табибы куя ала диделәр. Терминал аша талон алганда медицина хезмәткәрләреннән ярдәм сорарга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Хош сәфәре кылырга киткән шәһәрдәшләребез исән сау дип хәбәр итә Чаллы мөхтәсибәттә. Исегезгә төшерәм, Мәккәдәге мәчет янындагы төзелеш краны авып 110 кеше һәлак булган иде. 200дән артыгы зыян күрде. Алар арасында Татарстанлылар юк. Мәгълүм булганча, дөньяның иң зур мәчете Әл-Харамда инде берничә ел киңәйтү төзелү эшләре алып барыла. Һәм моңа карап Хош баручыларның саны кимеми. Анда быел да 2 миллионга якын мөселман сәяхәт кыла. Безнең шәһәр мөселманнары берничә көн элек исән-имин Мәккәгә барып җиттеләр.
bizim hacılarımız mana kitkənlərində isəmingine barıb жеттілер. Енді барып жеткәч барса да мына шы bütün kişi başqara торган гомра хаҗына үтәделәр. Әлхәмдүлилләһ бүгенге көндә исән-имин. Мәккәдә барса да инде Әл-Харам мәчетенә йөриләр, намазлар укыйлар, дуалар кылалар иншаллаһ. Инде шушы хаҗ башлауына әзерләнеп көтеп торалар. Инде булган фаҗига мәсьәләсендә әлхәмдүлилләһ безнең хаҗиларында берсе дә юк, барса да исән-имин, таза, сау-сәламәт. Иншаллаһ инде шулай исән-имин генә шы хаҗларын башкарып, Аллаһ насыйп итсә кайтырлар дип уйлыйбыз. Бәйрәм уңайыннан татарча открытка бүләге. Аларны чаллыда ясый башладылар. Алар тагын кой сиягы белән үзенчәлекле хәбәрчебез ачыклады. Парклар һәм скверлар елы кысаларында балалар агач утыртты. Батыр бакчасында хәзер каштаннар аллеясы үсәчәк. Московская ярмарка. Новое поступление сезонного товара. Куртки, брюки и обувь. Цены на радость всем. Московская ярмарка. Одежда для всей семьи. Торговый центр «Океан», 2-й этаж и Новый город, 1125В. Напротив остановки 7-й комплекс. Мужской вокальный ансамбль «Антем» открывает новый творческий сезон. В составе ансамбля профессиональные музыканты с консерваторским образованием, лауреаты международных конкурсов и участники музыкальных проектов Санкт-Петербурга. 3 ноября в 18:30. Органный зал. Сдается в аренду помещение для офиса общей площадью 120 квадратных метров, сохраняемой стоянкой. Телефон 56 34 00. Меня часто просят помочь с оформлением интерьера. Вот, роскошная классика. А теперь легкость и новизна. Миас Мобили. Выбор на любой вкус. Siz Яңалыклар программасын карыйсыз, дәвам итәбез. 18 сентябрьдә Чаллыда төзүчеләр көне бәйрәм итәчәкләр. Быел ул беренче тапкыр мәйданда оештырыла. Хәзер чарага әзерлек эшләренең кызган мәле исегезгә төшерәм. Моңа кадәр бәйрәм төзүчеләр стадионында 10 августта уза иде. Быел аны сентябрьгә күчерделәр. Бәйрәм кичке сәгать 5-тә башланачак. Программада ветераннарны хөрмәтләү, иҗат коллективлары чыгышлары, төзелеш техникасы һәм материаллары күргәзмәсе дә оештыру планлаштырылган. Выступит знаменитая певица Екатерина Голицына. Бәйрәмдә танылган шансон җырчысы Катерина Голицына чыгыш ясаячак. Төзелеш техникасы һәм материаллары күргәзмәсе дә булачак. Шулай программада без бергә без булдырабыз исеме астында флешмоб. Бәйрәм салюты исә 20 сәгать 20 минутта булачак. Чаллыда татарча открыткалар ясый башладылар. Аларда татар тарихының истәлекле даталары, танылган шәхесләр, әдәби әсәр персонажлары сурәтләнгән открыткалар тагын кой сиягы белән үзенчәлекле хәбәрчебез белеште. Балалар, элек без үскәндә бәйрәмнәргә безнең еракта яшәүче туганнарыбыз менә шундый матур открыткалар җибәрә торганнар иде. Хәзер Ярчаллы шәһәрендә менә шундый матур татарча открыткалар чыгара башладылар. Балалар, сез бу геройларны таныйсызмы? 82-нче көнбагышкай балалар бакчасының 1 һәм 10 төркем балалары бүген беренче тапкыр татарча открыткалар белән таныша. Тәрбияче Рәйханә Хәмәтова Габдулла Тукайның Су анасы әкияте открыткасын алган. Монда Су анасы да таракны урлап качкан малай образы да яңаша сүрәтләнгән. Балаларның бу әкиятне күп тапкырлар укып, рәсемнәрен актарганнары бар. Шулай булса да, бу открыткаларда зур кызыксыну уятты. Бу минем әбигә ошаган яулыклар бәйләгән, кимәлләр Токкан. Әйгә кайттым да әни алтын тарак таптым дидем. Сусадым аттым, әни мин бик озак чаптым дидем. Открыткаларның бакчага йөрүче балаларның әти-әниләре дә бәяләп өлгергән. Алар 10 елдан сында, 20 елдан сында үзләренең әһәмиятен югалтмыйлар балалар тәрбияләүендә. Мин бу бик яхшы идея дип уйлыйм. Әлеге открыткаларны Чаллы сәнгать институты укытучылары һәм студентлар иҗат итә. Сувенир открытка матур истәлек булудан тыш, мәгълүмат бирерлек булсын. Кулына алучының мәдәни аңң белеме үссен диялар. Вот такого шурале, я уверена, вы еще не видели, не встречали ни в одной иллюстрации.
Такого Шурали современный ребенок примет. Заманча ясалган иллюстрацияларның геройлары да заманча. Открыткаларда халык авыз иҗаты да чагылыш тапкан. Мәкаль әйтемнәр сүрәт аша ныграк истә калачак. Открыткалар балаларга, өлкәннәр өчен дә файдалы булыр дип көтелә. Бигрәк тә мәктәп һәм балалар бакчалары өчен кулланма материал буларак зур ярдәм. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Кыйыну сезоны күптән тәмам, әмма сулыкларда һаманда үзенә тартып тора. Бигрәк тә балаларны агымдагы елда балалар катнашында суда 4 күңелсез вакыйга булды. Мондый хәлләр булмасын өчен коткаручылар укучылар өчен инструктажлар үткәрде. Когда потойте, либо сбоку, либо сзади. Ну, грубо за волосы. Либо вот так. И тихонечко его утаскиваете. Математика яки рәсем дәресе урынына укучыларга сулыкларда үзеңне ничек тотарга икәнен өйрәтәләр. Кеше суднолар буенча дәүләт инспекторлары көн сайын төрле мәктәпләргә йөри, балаларга беренче ярдәм күрсәтергә дә өйрәтәләр. Кайберәүләр бу кагыйдәләрне моңарчы да белә идек ди. Ни в коем случае. Батучы янына алдан килергә ярамый, алайса ул сине дә батырырга мөмкин. Нужно сначала его положить к себе на колено, на живот и вытолкать от него всю воду. Потом сделать массаж сердца и уже дыхание рот в рот. 82-нче кадетлар мәктәбе Камадан ерак түгел урнашкан сулыкка 10 минут эчендә барып җитәргә мөмкин. Айрыша әбиләр чуагы вакытында балаларның су керәсе килергә мөмкин. Су температурасы һаваныкыннан күпкә түбәнрәк, салкын төйе белән генә котылсаң бер хәл, иң куркынычлы тәнне көзән җыерып кеше су төбенә төшеп китергә мөмкин. Агымдагы елда 4 шундый хәл теркәлде. Мальчик прыгнул. Бер малай суга сикерә, шундук төпкә китеп батып үлә. Чаллы елгасында бер кыз бала аздан гына исән калды. Бушка вакытны урамда үткәрү аяныч хәлләргә китермәсен өчен бу чорда ата-аналарга иң мөһиме баланың дәрестән тыш вакытын көйләү. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, яңалыклар. Парклар һәм скверлар елы кысаларында нәниләрдә агач утыртты. Бүген Батыр балалар бакчасында каштаннар айлейсы барлыкка килде. Барлыгы 10 агач киләчәктә хуш ис таратып бакча мәйданын ямьләп утырачак. Каштаннарны хәбәрчебез Лейсән Ханова да күреп кайтты. 6 яшьлек бу малай һәм кызларны бүген мавыктыргыч шөгыль көтә. Алар көндезге ял вакытларында каштаннар утыртачак. Куакларны Хәвәскәр бакчасы Владимир Зычков алып килде. Ул аларны үзләренең бакчасында үстерә, аннары шулай мәктәп бакчаларга бирә. Гомере буе төзелештә эшләгән шәһәрдәшебез кулы белән Чаллыда 30дан артык балалар бакчасы 1 һәм 15 мәктәпләр сафка баскан. Дети, они как-то относятся. Балалар алар агач үсемлекләргә сак карый. Алар каштаннарны карап үстерде дип уйлыйм. Армиядан кайткач та үз хезмәтләрен күрергә килергә мөмкин әле алар. Балалар өчен исә барысы да кызык. Алар бик теләп агач тортуда катнашты. Бакчачы абыйларының чокыр казыганын карап тордылар. Каштаннар турында сөйләвен тыңладылар. Суны да үзләре сипте. Без бүген агачны утыртабыз. Чокыр казыбыз, су сибәбез. Агачтан бумага шыйлау, кислород өчен агачлардан әбүләр эшләп була. Оражматур сажат өсте. Без оражны саклап тырышабыз. Без каштан уртаттык. Су сиптереп үстеребез. Безнең Батыр балалар бакчасында быел беренче чыгарылыш төркеме. Һәм шуңа күрә бу вакытны истәлекле булсын дип аллея булдырга булдык. Бу аллеяны без Алла берсә 1 ел дәвамында карарбыз, су сибәрбез. Аннан балалар чыгарылыш кичәсеннән соң бәлки үз балалары белән бу балалар бакчасына килеп сокланырлар. Әле узган елның ноябрендә генә ачылса да Батыр балалар бакчасында инде төркемнәрнең үз бакчалары бар. Анда агач куаклар, төрле үсемлекләр һәм чәчәкләр үсә. Хәзер инде бакчаны 15нче чыгарылыш төркеме утырткан Каштаннар аллеясы да ямьләп торачак. Лейсән Ханова, Андрей Рачев, яңалыклар. Тэквондо сезоны башланды. Кама аланында әлеге спорт түрі буенча Татарстан чемпионаты өтті. Анда Чаллы спортчылары уңышлы чыгыш ясады. Турнир җиңүчеләре белән хәбәрчебез дә очрашты.
Шолының тыквандо командасы елдан ел күчлерәк була бара. Кама аланында үткән чемпионат моны тагын бер кат раслады. Шәһәрдәшләр анда 8 алтын медаль яулады. Бу аларга Россия чемпионатында катнашу хокукы бирә. Дөрес, җиңүчеләрнең барысы да бу турнирга бара алмаячак. Әйтик, Дарья Ищенко өчен Кама аланында узган чемпионат тагы да зуррак ярышларга әзерлек ул. Главный ближайший старт у меня будет. Мин Европада булачак ярышта катнашачакмын. Яшьләр арасында Европа беренчелеге Ригада үтәчәк. Дөрес, аңа кадәр Россиянең төрле шәһәрләрендә турнирлар планлаштырылган. Чаллы спортчылары өчен турнир яңа сезонда беренчесе, ә сезон шактый бай һәм кызыклы булырга охшаган. Первый это старт самый серьезный. Иң җитди сынау Россия чемпионатында, аннары Европа чемпионатына сайлап алу ярышлары. Уеннар бик күп. Аннары студентлар арасында Россия чемпионаты булачак. Анда дөнья чемпионатында катнашу өчен яшьләрне сайлап алачаклар. Быел Чаллы тыквандо командасында яңа спортчылар да бар. Яңа сезонга команда зор өметләр белән керә. Лесенханова, Константин Величко, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саулашам, исән-имин булыгыз. Чаллы ТВ телеканалы белән бергә калыгыз. Безнең белән кызык һәм әлбәттә инде файдалы. Киләсе очрашуга кадәр.